Это плита перекрытия, которая ставится на потолочную поверхность, и на втором этаже это получается, что это уже пол. Yurt yüzü için paneller yetiştirişi zavodda hizmetkarlar 2 smenada işley. Subaylar beton işlenmeler әзерләү белән мәшгульләр. Әмма бу заманча технологиялар буенча ясалган блокларны йортлар салганда файдаланалар. Башта махсус аппарат ярдәмендә цемент катнашмасы билгеле бер формага кертелә. Термик яктан эшкәртелгәннән соң ул катырыла һәм бетон плитәгә әйләнә. Соңра гына махсус машина ярдәмендә кирәкле зурлыкта кисәләр. Әлеге эшләнмәләр яңа цехта ясала. Заманча линия ярдәмендә хәзер алар панель гына түгел, каркас йортлар төзүне дә үзләштерә алган. Ширина плит от метр 20 до метр 50. Плитәнең киңлеге метр ярымга кадәр җитә. Озынлыгы заказ нинди шуңа бәйле, хәтта 12 метрга кадәр булырга мөмкин. Формаларына кирәк икән, каркасларны да җыеп бирәбез. Әлеге комбинат бу тармакта Идел буе федераль округында иң зур оешмаларның берсе. Алар ясаган конструкцияләр, парковкалар һәм М12 тиз йөрешле автомагистраль салганда кулланыла. Цехны яңартканнан соң җитештерү күләме дә арткан. Изменилась вообще полностью технология производства. Җитештерү технологиясе тулысынча үзгәрде. Без хәзер моңа кадәр ясамаган эшләнмәләрне чыгара башладык. Бу төзелештә кулланыла торган плитәләр, күпер төзү өчен субайлар. 12 җиһазның 10-сы Россиядә җитештерелгән, чит илдән алганнарын хәзер Россиядә дә ясый башладылар. Комбинат әлеге уңышка хезмәт җитештерүчәнлеге программасы ярдәмендә ирешә. 95 миллион сумлык ташламалы заемны сәнәгатьне үстерү фонды белән берлектә Татарстанның инвестиция венчур фонды бирә. Алар импортны алыштыруга юнәлтелгән проектларны конкурс нигезендә сайлап алып финанслый. Заем 5 елга кадәр каралган. Татарстан Республикасының инвестиция венчур фонды Россиянең сәнәгать үсеше фондының региональ фонды буларак Казанский ДСК оешмасына льготлы займ бирде. Һәм шул займ аркылы Казанский ДСК оешмасы хезмәт җитештерүчәнлеген 30%-ка арттырды. Предприятиене яңарту 95 миллион сумга төшкән. Хәзер биредә җитештерүчәнлек күләмен тагын 15%-ка кадәр арттырырга уйлыйлар. Руслан Судинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.